Birinci Рамадан минем мәктәп елларына туры килде. Мин әле 4-5 класста укучы кыз идем. Әбиемә, карт әбиемә карап, минем дә ураза тотасым килде. Авыр моментлар мәктәптә башка балалар ашханәгә ашарга киткән вакытта бер үзем генә класста калып, аларны көтеп утыру ничектер күңелсез булып тоела иде миңа. Ул вакытны тизрәк үткәрәсе килә иде. Ашарга мөмкин булмагач, нәрсә эшләргә белмичә класста буйыгып утыра идем. Күңелле моментлардан кич белән бергә, гаилә белән ашау моментлары, ифтар моментлары бик истәлекле булып калган. Көне буе кичкә нинди ризык булыр икән, нинди тәмле бер ашармын икән дип көтеп утырганым хәтердә.